үлши ташқа. Шуңа күрә монда мен иң беренче сүзне артистлар арасыннан минем якын, сыналган дустым Мирсәет Сөнгәтуллинга бирәсем килә. Мен аңа багышланган шигырем бар. Коры кеше диләр мине, бәлки кемгәдер сәер, шатлыкта да, сагышта да тыңлыйм сине, Мирсәет. Син белән чыгып китәм, әлкиләргә, Балташка, син җырлар минем җанда, киченигә кайткач та, сине яратып тыңлаучы, мин генә түгелмен лә, синең моңнар һәр вакытта, халкыбыз күңелендә, сине белә барчасы да, Казанда, Акбүредә, гомерең буе синең урының булсын сәхнә түрендә. Синең кебек җырчы булу халкым өчен зур бәхет, синең кебек дустым булу минем өчен зур бәхет. Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Мирсәет Сөнгәтуллин.